ТАТАР деген диган халык бар. Ол халык нысаны 11 милион чамасы. Крым татарларында киртип, бильгали, бизги бильгали булған татар милят дибсі яшысяк, ол 7 милион чамасы халык була. Хам ану көпшілі көліше Расия да яшы хазыргі вағдаларда. Бильгали, бу халык, бұрын ғу халык, хам ану атамасы татар диган сөз. Ол әлі бұрынғы түркі қаханлықтар вақытындағы документар материалларда да шағыла. Анда тоғыз татар деген, ұтыз татар деген сөздер бар, әм ол тарш жазмаларда да сақланған бойысын. Дұрыс мәселе бар енді дашушы бұрынғы замандағы татарлар, олар қазіргі татарларға тұрдан тұры барып тұташама деген мәселе бар. Әм шушы мәселелер бойынша бар бірнеше теория татарның барлық әкелі бойынша. Vatandaşlarsak indi birisi bir türkü müğalimler tatarını şağaralar bulğardan. Ama onların bir problemi var. Neşek bulğar deyken otomadan tatar kelip şıkkın. Bu adıgın akışlatıran ayı bir tügel. Bar ikinci teori, onlar tatarlarını alıp gelerler mongol tatarlardan. Yağın mongollar bile birgeler kelgen tatarlar arasında alıp şağalar. Şençi türküm, min ödüm şol türküm Түрки татар дөньясыndan шығаралар. Ягъни менә шу барынгы Түрк каһанлык вакытында татарлар соңыннан үсеүсе, төрле компонентлар җып хәзерге татарларга килеп җиткәннәр дигән теория дә бар. Иш теория тип үліші. Бүген хәзерге вакытта инде шушы Түрки татар һәм Алтын Орда ширыннан чыккан татарларны алгараҡ Һәм хәзерге вакытта безнең татарның этногенезен караганда вакытта тип этаплар, беренче тарки Каган хандыгы, Булгар дәүләте, Алтын Орда һәм Татар хандыклары аркылы килә торган җып этногенез җыбы. Һәм минем шәхси карашым ул чынлакта дирис. Менә тиге Монгол-Татар теориясенә кергән вакытта, соңгы вакытта ул карашқа яңалыклар истәлде. Шылыптан чыган аклар барлыкка келдеген аклар һәм бик кызык гына бар. Э, бирынгы татар, татарлар белән хәзерге замандагы, э, татарларның туташыы ул урта гасырда булган процессларга барып таша һәм иң әһәмиятлеше Манда, бізге керек болған нәрсе ол, минасоши, бұрангу замандағы тиркийларниң, яғни, қалхандық вағанды тиркийларниң алтын орда айчырна келеп киргенші болған дәвірдэ бұлған этни процеслар арқылы утуе. Нарси, сөз бұл. Біз бары бізда біле, біз татар тілі қапшақ тіліна қорай, қапшақлар группысына қорай. Яйса, бұлғар Ләкин менә шушы э-э тинчәнең артында килеп караганда вакытта без күрәбез, татарлар формула шундый кыпшаклар зур роль уйнаганнар. Бәгъдә гадәттә менә караярлар 6 нурда вакытында кыпшакларға бәйлеп, әмма соңгы мәгълүматларга караганда вакытта безгә исәпкә алырга кирәк, шулай ук Кимак хандыгында. Кимак Теге бронга Туркия каханлык һәм аннан сон уйгур каханлыга йыгылгандан соң барлыкка келген дәүләт, ул иртыш бассейн даешкан, һәм дә да шәһәрләрдә булган. Менә шушы кимаклар ишеннән сагына кыпшаклар чыгалар. Ул кыпшаклар кимакларның бер төркеме. Һәм иң кызыгы шунда, тарихи мәгълүматларга караган вакытта, шушы кимак каханлыгын иештыруда катнашкан затлы төркемнәр, ягъни элита, барысы да татар кабиләсеннән булганнар. Хәм шушы Кимак дәүләте җимерелгәннән соң ул 11нче гасырда юкка чыга. Кимаклар күпләп күчеп килгәннәр Урта Азиядан Төньякка һәм монголлар килгән вакытта шунда яшәгәннәр. Алар бик нык байда булганнар, Урта Азиядә һәм Иранның берләшендә булган Хорезм шахлар дәүләте белән. Һәм хәтта документлар нигезендә күрелә, Хорезм шахлар алар монголлар белән бик каты сугышканнар Урта Азиядә Хорезм шахларның соңгы вакилләре Бірнеше буында шушы кимаклар арасында шыққан шахыслар болғандар, һәм аларның bütün гвардиясы тырган шушы сугышчы кимаклардан, ягъни дөрес әйткән вакытта килеп чыга, булар татар белән бик байда булган төркемнәр. Менә монголлар шулар белән суғышып, сыгыннан аларны үз составларына керткәннәр. Һәм бу кимаклар зур роль уйнаганнар алтын орда составында да. Ягъни безнең Капшак дигән төркем, ул тиге Көнбатыштагы безгә

орта җирдагы татар тогел, а монголларга якын өрнәдә булганнар. Мәсәлән, Чыңгызхан сугышкан вакытта, монгол дәүләте эшкән вакытта ул берләшә найман һәм меркетләр белән. Баксаң, бу ике төркемдә татар булып чыктылар, тикшереп карагыз, документлар шараклары нигезендә. Һәм бу безнең карашларынык үзгәртә. Ягъни менә Кытай шараклары аркылы безгә бел буган монгол татар дигән төшенчә ул иştirәк нәрсә булып чыкты. Бу монгол татарлар ишиндә монголлар үзләре дә булганнар, олар алар белән сгыннан бәйлелеккә кергән, олар хуласынала икән татарларда булганнар. Һәм олар монголлар белән бірге билгеле сгыннан күшеп килгәннәр урта Идел буенларында. Һәм инде урта Орта Идел буендалекрак яшәгән булгарлар шул тарафыndan сгыннан җытла һәм татар дигән исем иске калды. Инде без документлары нигезендә карасак, Алтын Орда чирында, Алтын Орда исеме юкка чыга. һәм bütün халык атала башлай я татарлар дип я кайвакытта муслан дигән термины чыгары. Аендә татар хандыклары заманында, ягъни 15-16 гасырларда безгә татарлар гына керә. Бер булгарларда юк. Алар димәк ире беткәннәр, йытылганнар, һәм башка юллар белән юкка чыкка булып шагыллар. Менә шушы көзләдән караган вакытта татар дигән халык ул көп тармақлы, көп төркемле булса да, шиннықта аның иң әһәмиятле компоненты диге этносна формалаштыручы элеше ул татарлар. Бу татарлар бурынгы заманнардан бердә үзәк Азиядә яшәп, соңыннан безнең якларга күчеп килүче төркем булып чыга. Ул зур төркем һәм кичтә төркем булган, шулай ук цивилизация ягыннан югары дәрәҗәгә торган. Фарсы галиме Рашидетдин 19 гасырда яшәгән ул аның агарда тип хезмәтен карасаң, анда ул татарларга бик югары бәйә бире. Анда шундый фразалар да бар. Агарда бу татарлар берләшә торсалар, бөтен халыкларга да хожа булырлар дигән фикәрләр бар анда. Ул чыннакта күз алдында тота менә шушы данлыклы, бөрәнгән килгән түркем булак татарларны. Ягъни алар элита булганнар, элита түркем һәм бөрәнгә хандық заманында Азияда зур ролдар уйнап, сыгыннан да шул ролдарны саклап кала алганнар. Бигеле бер дәврдә алар монголларга буйсынганнар, ләкин шушы монголлар куласында да үзләренең йөзләрен югалтмаганнар. Хәтта шундый мәгълүмат мәгълүмат бар, мәсәлән, Узбек хан власта кедер алдыннан Тақта хан үлгәннән соң бу 1312 ел. Бер шәхес Шыңгызы булмаса да, тәхетне үз кулына Һәм ул хәтта үзен дип игълан итеп өлгерә ала. Аннан соңнан үзбәк хан белән килешүләр үтерәләр. Әмма менә аның кабиләсе анда әйтелгән ой уйгыр дип. Шынлыкта менә шушы уйгыр кабиләсе бик кичле кабилә булып, ул татарлар белән шулай бәйле булган. Менә без әгәр бүгенге Кытайда яшәгән уйгырларның телен карасак, ул татар телендә бик якын һәм безгә аңлашыла тел.

Tatar degen halk, birinciden Brongo halk, yani Jiden Sisigen Şogasaladan birli yaşayan, Uzak Azia'da, ikinciden o son yağından o sonunu bulmağın, ne bu utas hem tuğuz diyen sözler, onlar şimdi nokta zor zor göz alına getirirler. Hem şunda mağrumetler var, Uzak Azia'da Tatarlarının altı devletleri bulan diye mağrumetler de var. Demek bu zor hem kişide tırkın bulan, hem bu tırkın uzunun etnik yuğaltmışı, уртаагасар чырындан уқ, соңғы дәүрә ҡадәр йәшәп кил алған һәм кересенә з составында башка терки һәм дерки булмаған теркемләрне реткән юка шығарған һәм хәзерге заман татарына формаlaşштыган.